Татарстан язучылар берлегенең Тукай клубында язучы, прозаик, публицист Гаяз Исхакый исемендәге әдәби премиясе лауреаты Лукман Закирның 95 яшьлек юбилее уңаеннан әдәби музыкаль кичә булып узды. Чарада язучының каләмдәшләре, җырчылар катнашты. 80 яшьлек карттан 95 яшьлек җегеткә тирән ихтирамым. Бүген бик мәгънәле вакыйгага лаек көн. Безнең арада язган кешеләр байтак, йөзләгән, ләкин бездә генә түгел, бүтән халыкларда да 95 яшьлек язучының, улуг шәхеснең бәйрәмен үткәрү, һаман безнең арада басып тору үзе бер зур вакыйга дәрәҗә. Лукман Закирның исеме җисеменә туры килә. Ул озын гомерле, озак яшәүче дигәнне аңлата. Тик тормас Лукман ага һаман да каләмен ташламый. Аның каләме тарихи теманы, авыл хуҗалыгы мәсьәләләрен, хәрби техника, космос, тәрбия мәшәкатьләрен дә читләтеп узмый. Биографиясе гомер юлы бик кызыклы. Ул Мамадыш районының Түбән Шма дигән авылда туган, шундай татар авылында укып, татар мәктәбен тәмамлап 7 класстан соң китә инде ул. Хәрби училищега һәм гомере дөресен әйткәндә урыслар арасында үтә. Безнең исемездә Огонек булсын мында, менә Мәскәүдәге нинди сүз иреге чыккач, нинди шундай либерал азатлыкка чакырган матбугат чаралары булмасын, Лукман абыйның язмалары тез чыгып тора иде. Алар озын түгел, кыска гына, кичкенә, әмма төшкенә диләр бит әле. Biz aның шушы иҗатын бәяләр, язучылар берлеге идарәсе аны Гаяз Исхакый премиясе белән бүләкләгән иде. Бик зур рәхмәт бу Видар Баулевский дә кадерле. Тукай миннән дә кадерле тавышы. Мин Гаяз Исхакыйның единомышленнигы. Ул да идел Урал турында уйлага. Мин дә шуның турында уйлыйм. Муса Шәриф тормышка ашырырга маташкан. Юбилярны Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла, Аксакаллар шурасы рәисе Рәуф Ибрахимов, язучылар берлегенең әдәби тәрҗемә һәм рус әдәбияты консультанты Галина Зайнуллина, язучы Газинур Марат котлады. Безнең уйларыбызны татарның күңелендәгесен дөньяга илештерде, дөньяга таратты, Голсамикка тапшырды. Шулай бит, Куанабай. Ул шушындай бүтән дөньяга кызыклы язучы. Мин әгәрдә Звезда Поволжьеда Лукман Закирның язмасы чыкмаса, бик кызыксыз булган миңа. Син шушы авиатор. Һәм мин дә бит авиатор. Күп укыдым сине, Лукман. Бүген син мине тыңлап тор. Хатыннар бәбит удыра, ир-затларны туган җир. Лашын ир дисәң, ул нинди? Ул безнең Лукман. Кичәнең алып баручысы һәм сценарий авторы Хәбир Ибрахим Лукман аганың эчкерсезлеген, күңел халәтен күз уңында тотып язган. Ләлә Зайнуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.